إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Allah Раббыбызга барча мактауларыбыз, улыглау сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса үзенең гаделлеге белән туры юлдан яздырса, аны бер кем дә бүтән туры юлга чыгара алмас. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә үзенең рәхмәте белән кемгә дә булса һидаят бирсә, кемне дә булса хак юлга чыгарса, аны бер кем дә бүтән адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, без сезнең белән бүген Рамазан аеның 18нче көнен яшәп үткәрәбез. Һәм вакыт бик тиз уза. Әле генә Рамазан ае башланган инде менә Рамазан битү ягына таба авыша башлады. Һәм бу айда изгелек кылу безне башка айларда да тырышлык кылырга, гыйбадәт кылырга өйрәтә, ияләндерә. Һәм әгәр дә син бу айда ураза тотасың икән, таравих намазларын башкарасың икән, яки башка төрле изгелекләрдә тырышлык күрсәтәсең икән, димәк, башка айларда да бу изгелеккә син кудрәтлесең. Башка айларда да син шул гыйбадәтне башкара аласың. Менә урысларның шундый бер әйтеме бар: еще не все потеряно дип әйтәләр. Димәк, син дә Рамазан аен ничек күркәм уздырасың, шулай ук башка айларда да тырыша аласың. Һәм Аллаһ илчесе безгә гомумән әдәп әхлагында, кеше белән сөйләшүндә һәм ниндидер эшләрдә ул һәр вакыт кеше арасындагы мөнәсәбәтләрдә һәр вакыт безгә үрнәк булды, эталон булды. Һәм әгәр дә син аның кебек изгелекләргә, эшләргә омтылсаң, ул вакытта синең бу дөньяда һәм ахирәттә бәхетле булыр. Хадистә Абдуллаһ ибн Аббас риваятләреннән килә: Аллаһ илчесе кешеләр арасында иң юмарты иде дип әйтә. Һәм Рамазан ае башланып биткәнчегә кадәр аның юмартлыгы тагын да арта иде. Рамазан аенда аның янына Җәбраил фәрештә килә иде. Һәм алар икесе Коръәнне кабатлый иделәр. Һәм аның янына әгәр Җәбраил фәрештә килсә, Аллаһ илчесенең юмартлыгы
яңгырларны куып баручы җилдән дә көчлерәк иде, дип әйтә Абдуллах ибн Аббас. Димәк, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ илчесе кебек изгелеккә ашыгырга һәм шулай ук юмартлыкка омтылырга тиешбез. Һәм юмартлык дигәннән иң элек ул әлбәттә күңел юмартлыгы, күңел киңлеге. Чөнки кайсы бер вакытта шушындый кайсы бер кешеләрне күрергә туры килә, аның акчасы бар, ул бай, ләкин аның күңеле тар. Һәм кайсы бер вакытта ул хәтта үзенең сыңар тиенен дә туганнарына, якыннарына бирүдән кызгана, саранлана һәм аларга ярдәм итәргә ашыкмый. Әлбәттә, ул кешеләрнең яшәешләре, тормышлары тагын да авырлаша. Һәм шуңа күрә юмартлык ул күңел юмартлыгы. Башкаларга ярдәм итәргә ашыгу, башкаларның тормышын җиңеләйтү, кул белән һич югы якты йөз белән каршы алу. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Изгелек кылганда бер генә эшне дә чүпкә санама", дип әйтә. Берсен дә ким күрмә ди, хәтта кардәшеңне елмаеп каршы алсаң да, хотя бы менә шушы изгелекне булса да эшлә, дип әйтә. Һәм Аллаһ илчесе безне хәтта елмайганда да саранланма, дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Елмайганда да юмарт бул, дип әйтелә. Һәм шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, юмартлык дигәннән ул мал-мөлкәткә, байлыкка да кагыла торган эшләрнең берсе. Һәм алар арасында иң таралганысы әлбәттә садака бирү, закат чыгару. Һәм Сахих аль-Бухари һәм Муслим хадисләр җыентыгында күпләрегез ишеткәнегез бардыр, бер хадис килә. Данлыклы бер хадис. Ул хадистә Аллаһ илчесе безгә бер кешенең хәлен тасвирлый. Бер кеше безгә кадәр, сахабаларга кадәр яшәгән кавым арасында бер кеше көннәрдән бер көне Аллаһ ризалыгы өчен садака бирәм дип әйтә. Һәм ниятли, әйбәтләп нитә, шушы фикергә килә, һәм төн җиткәч бер кешенең кулына садака тоттыра. Икенче көнне бу кеше, оказывается, кем булган? Бу кеше бур булган, карак булган. Һәм кырыйларындагы булган бөтен кеше каракка садака биргәннәр, дип сөйләшә башладылар. Һәм бу кеше буйга башлый. Я Аллаһ ди, барлык хәмд сәнә сиңа гына хастыр. Әлхәмдүлилләh. Ләкин бур карак кулына тоттырдыммыни, дип кайгыра башлый. Һәм шулай ук яңадан бүген инде точно үзенең кирәкле булган кешесенә бирәм дип ниятли һәм төн җиткәнен көтеп, төнлә бер кешенең кулына садака тоттыра. Ул кеше фахиша булып чыга. Икенче көнне иртән бөтен халык: "Карагыз әле, фахишаның кулына садака тоттырганнар, садака биргәннәр", дип сөйләшә башлыйлар. Һәм шуннан соң бу кеше яңадан кайгыра. Я Аллаһ ди, әлхәмдүлилләh. Ләкин фахиша кулына садака тоттырдыммыни, дип кайгыра башлый. Һәм аннан соң өченче көнне дә садака бирәм дип ниятли. Һәм төнне көтеп, ялгыш кына юлда барганда бер кешенең кулына садака тоттыра. Һәм бу кеше кем булып чыга? Бу кеше бай булып чыга. Икенче көнне бөтен халык яңадан сөйли башлыйлар: "Карагыз әле, байның кулына садака биргәннәр икән, садака тоттырганнар", дип, ул инде шушы сүзләрне ишетеп бик кайгыра. Я Аллаһ, инде байга да садака бирдеммени, дип әйтә. Һәм шул көнне кич белән аңа төш керә. Һәм төшендә аңа әйтелә: "Эй фәлән кеше", дип әйтә, "син ди, садакаң кабул булды", дип әйтә. "Каракка бирелгән садакаң бәлки шул каракны урлаудан тыеп торыр", дип әйтә. "Фахишәгә бирелгән садака бәлки ул фахишлек белән эшләүдән, фахишлек кылудан ул хатынны саклап торыр", дип әйтә. Һәм бай кулына бирелгән садакаң бәлки ул бай кешене уйларга, фикерләргә, гыйбрәт алырга һәм аңа Аллаһ биргән мал-мөлкәттән үзе садака чыгарырга бәлки ул уйланыр, фикерләре белән килеп җитер, дип әйтә. Шушы төшендә аңа ул фәрештә булган инде күрәсен. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә бу хадистә безнең тормышыбызга кирәкле булган бик күп гыйбрәтләр бар. Бик күп гыйбрәтләр бар. Беренчедән,
кешеләрнең риза булуы. Бу дөньяда ничәмә генә кеше яшәмәсен, ниндиләр генә булмасын, син изгелекнең нинди генә дәрәҗәсенә җитсәң дә, ул кешеләрнең бөтенесен дә канәгатьләндерә алмыйсың. Һәр вакыт булыр кеше, который недоволен, һәр вакыт булыр кеше каршы әйтер, һәр вакыт булыр кеше ул шушы эшкә каршылык күрсәтер, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Имам Шафиғи, аның шундый сүзләре бар, дөньяда бөтен кешенең ризалыгын алу ул башкара алмаслык бер эш дип әйтә. Башкара алмаслык бер эш. Һәм шуңа күрә менә хәтта әгәр дә уйлап карасак, бөтен кешеләр арасында, бөтен адәм затлары арасында иң мәртәбәле, иң дәрәҗәле кеше кем? Аллаһ илчесе, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям. Аллаһы Тәгаләнең иң сөйкемле мәхлугы. Ләкин Аллаһ Тәгалә аның пәйгамбәр булуына карамастан, Аллаһы Тәгаләнең иң сөйкемле бәндәсе булуына карамастан, Аллаһы Тәгалә пәйгамбәребезнең теленә шушындый хикмәтләр бирде ки, пәйгамбәребез сүзләре белән канәгатьләндерә ала, ул аңлатып бирә ала, ул зур, тирән мәгънәле сүзләрне бер җөмлә белән, ике җөмлә белән җиткерә ала. Хадистә әйтелгәнчә, "Утия җавами'ул калим", сүзләрнең сөйләмен, сүзләрнең җыйнысы пәйгамбәребезгә бирелде. Әмма ләкин пәйгамбәребез шундый булуына карамастан, аның булды дошманнары. Аның булды кешеләре, кайсылар хәтта туганнары арасында аны сихерче дип атадылар, аны ялганчы дип атадылар, аны мәҗнүн дип атадылар. Ләкин пәйгамбәребезгә бу зыян иттеме? Юк, әлбәттә, зыян итмәде. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, нинди генә эш эшләсәгез дә, әгәр дә сезнең эшегез дөрес булса, эшегез хаклы булса, һәм Коръән, Аллаһның сүзләренә, пәйгамбәребезнең хадисләренә туры килгән, галимнәрнең сүзләренә каршы чыкмаган, изге гамәл булса, бер кешенең читтән сезгә каршы әйтүе сезнең күңелегезне һич тә төшермәсен, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм андый сүзләргә игътибар итеп, күңелебезне төшереп йөрергә тиеш түгелбез һәм игътибар бирергә тиеш түгелбез. Икенчесе, мөхтәрәм җәмәгать, икенче хикмәт, изгелек кылганда, садака биргәндә ни өчен бу эшне эшләгәнең ачык булсын. Кеше күрсен дипме, кеше мактасын өчен дипме, яки Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы булсын өчен дипме? Менә шул максатны үзебезгә ап-ачык куярга кирәк. Әгәр дә без изгелек кылганда Аллаһ ризалыгын өмет итәбез икән, һәм ул эшне эшләгәндә ихласлы булабыз икән, иншаллаһ, Аллаһның рәхмәтенә ирешәбез. Ләкин әгәр дә нинди дә булса изгелек кылганда, шул ук садака биргәндә кешеләрнең ризалыгын өмет итәбез икән, ул вакытта садаканың да, изгелекнең дә бер әҗере булмас. Һәм шулай ук кешегә дә син ярап бетә алмассың. Кеше барыбер синнән гаип табачак. Барыбер сиңа нәрсәдә булса әйтәчәк. Һәм менә күпләрегезнең күргәнегез бардыр, интернетта шундый бер сүрәт бар, шундый бер комикс бар, әйме? Анда бер кеше ишәккә утыртып хатынын алып бара. Башта хатынын утырта. Кешеләр сөйлиләр, каралы, бу хатының ни икән, подкаблучнигы икән, фәлән төгән икән, хатынын утырта, үзе утырмый. Икенче сүрәттә үзе утырган хатыны бара. Моңа әйтәләр, каралы ни ди, мәрхәмәтсез. Хатыны җәяү бара, тилмереп, ни дә, бу үзе утырган ди. Өченчесендә берсе дә утырмаган, ишәк шул килешкенә бара. Каралы, бу акылсызларга ди. Ниләрен, йорт хайваннарын кулланмыйлар ди, утырып йөрмиләр дип әйттеләр. Менә бу җәмәгать тормышыбызны тасвирлый торган бик төгәләй бер. Нәрсә генә эшләсәң дә, ул бер кашанда бөтен кешегә ярап бетә алмас, һәм һәр вакыт булыр кеше гаеп эзләргә, табырга тырышыр. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, кешенең ризалыгын өмет итсәң, алай мөмкин түгел. Бер кашанда барып җитә алмыйсың. Это цель, которую ты никогда не достигнешь. Довольство всех людей. А вот довольство Всевышнего Аллаха — это вполне реальная цель. Она только требует от нас искренность наших сердец при выполнении поклонения. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, бу хадистә, бу кеше нәрсә эшли? Ихласлылыгы өчен, ихласлыгы сәбәпле, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алыйм дип, нәрсә эшли? Садакасын төнлә бирә. Кеше күрмәгәндә, кеше ишетмәгәндә, шул
теленә тапшырып, садакасының кабул булуын өметләнә. Һәм мәшһүр бер хадистә Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: 7 төр кеше кыямәт көнендә Аллаһы Тәгалә барлыкка китергән күләгә астында булырлар ди. Һәм ул күләгәдән башка бүтән бер күләгә дә булмас дип әйтә Пәйгамбәребез. Һәм шул 7 төр кеше арасында кем булыр ди? Ул ди садакасын яшерен килеш биргән кеше ди. Ул садакасын шул килеш, шул хәтле яшерер ки, аның хәтта сул кулы уң кулының нәрсә эшләгәнен, күпме биргәнен дә белмәс дип әйтә. Әлбәттә, куллар алар белә алмый. Кулларның акыллары нәрсәләре юк. Ләкин Пәйгамбәребез бу сүзләр белән нәрсә дип әйтә? Бу кеше ди, ихласлылыгы белән шушы изге эшен яшерергә шул хәтле омтылыр ки, как будто аның сул кулы да белмәс, аның уң кулы нәрсә эшләгәнлеген дип әйтелә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, садака булсынмы, яки башка төрле изгелек булсынмы, ул изгелекне яшерергә теләгәндә, ул, мөхтәрәм җәмәгать, ихласлылыкка китерә. Күрсәтмичә биргән кешегә мактау кирәкми. Кеше күрсен дими, аның Аллаһы Тәгаләнең күргәне, Аллаһы Тәгаләнең белгәне җитә. Һәм хәтта сахабалар арасында да, мөхтәрәм җәмәгать, менә кайсы бер вакытта хадисләрдә әйтелә, сахабаларның изгелек эшләүләре, кашып яшерен эшләгән изгелекләре кайчан фаш булган, когда узнали, что сподвижники, скрывая от людей, скрываясь от глаз людей, совершали благие дела, когда они умирали. Һәм Әбу Бәкр әс-Сиддиқ халифа була торып, Пәйгамбәребездән соң иң беренче халифа булды. Аның бер ялгыз карчыкка килеп ярдәм итүе, ризыклар китерүен кайчан белделәр? Ул вафат булгач. Һәм теге хатын әйтә нәрсә ди? Теге әби әйтә, ул вафат булгач туктады бу эшләр дип әйтә. Берәү килә иде, ярдәм итә иде ди, Әбу Бәкр вафат булгач туктады дип әйтә. Менә шул сәбәпле белгәннәр Әбу Бәкрнең шушы гамәлне кылганлыгын, мөхтәрәм җәмәгать. Ә безнең бүгенге көндә кызганыч, безнең бүген бүтән теләгәнебез кешеләр белсеннәр, ишетсеннәр. Подписчикларымның бөтенесе дә күреп бетерә күрсен, янәсе минем нинди яхшы булганлыгымны. Һәм бу бит, мөхтәрәм җәмәгать, изгелекне юкка чыгарырга мөмкин. Бу бит рия гамәле булырга мөмкин. Рия безгә нәрсәсе белән безгә куркыныч, аның әшәкелеге нәрсәдә? Ул рия безнең эшләгән эшебезне юкка чыгара. Аллаһы Тәгалә әйтте, кем ди изгелек эшләгәндә миңа тиңдәш китерсә, мин аның үзен дә, аның эшен дә калдырырмын дип әйтә. Беренчедән, эшен юкка чыга, ул просто дөньяви файдасы булса була, әмма ләкин ахиреткә файдасы калмый реаллык гамәлнең. Икенчедән, үзең дә бәрәкәттән мәхрүм булырга мөмкинсең. Үзеңнең дә тормышыңа авырлык килергә мөмкин. Ни өчен? Чөнки Аллаһы Тәгалә кешене ярдәмсез калдырса, аны бүтән беркем дә аңа ярдәм бирә алмас дип әйтелә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, без изгелек кылганда, яхшылык башкарганда, асылда ул эшне яшерен кылырга, ашыгырга тиешбез. Ни өчен яшерен? Чөнки шайтан сиңа күрсәт инде, сөйлә инде, белсеннәр инде синең юмартлыгыңны, нинди яхшы кеше икәнлегеңне дип вәсвәсә кыла башлый. Һәм күңелеңне кытыклый башлый. Һәм кайсы бер кеше шул вәсвәсәгә бирелергә мөмкин. Һәм инде менә шулай ук әйтем бар бит, инде үзегез ишеткәнегез бар: сделай доброе дело и выкинь его в воду. Ягъни, эшеңне эшләгәннән соң унут аның турында. Искә төшермә. Булсын, ярдәм китерсен, эшләсен, әйме, әмма ләкин син искә төшереп, сөйләп, мактанып, ул җәмәгать сине һәлакәткә китерергә мөмкин. Ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, исключение буларак, искәрмә буларак, әгәр дә кеше изгелек эшләгәндә башкаларга үрнәк күрсәтим дип, Аллаһ ризалыгы өчен башкара икән, нинди дә булса эшне, аны җәмәгать белдерергә һәм сиздерергә ярый. Һәм Пәйгамбәребез заманасында булды шундый бер хәл. Бер вакытны Пәйгамбәребез янына Мәдинәгә килделәр чүлдән кешеләр, бик ярлы иделәр. Üstlәрендәге киемнәре, üsтләрендәге ниләре, әйме, бик ярлы булдылар. Аларны күреп, Пәйгамбәребез Биләлгә азан әйтте. Кешеләрне мәчеткә чакырды.
Азан әйтә биләл, кешеләр мәчеткә җыелалар, һәм шунда Пәйгамбәрбез вагаз сөйли башлый. Шунда Коръәннән аятлар укый башлый. Кем ярдәм итә, изгелек эшләргә ашыгыз һәм башкасы. Бу мәгънәдә булган аятларны һәм үзенең сүзләрен җиткерә башлый. Һәм шунда кешеләр җыелган бит. Уже Пәйгамбәрбез сөйли, bir сахаба тора да, ансарлардан булган bir сахаба тора да, үзенең кесәсеннән кошелек, көмеш тулган, дирхәмнәр белән тулган кошелегын килә дә җиргә ташлый. Бүтән кеше алдында акчасын чыгара да, менә бүгенге көндә пачка белән чыгарды да, теге кызылларны, рыжыкларны әйме, ташлады уртага, булды, монсы миннән дип әйтә. Бүтән кеше күреп тора. Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям моны күрә, башка сахабалар утырганнары нәрсә эшли башлыйлар, моны күргәч тоже ата башлыйлар. Киләләр дә аталар, һәм хәтта хадисне сөйләүче Җабир ибн Абдуллах ялгышмасам, ул әйтә, хәтта ди шушы кечкенә генә бер кошель дип әйтә, шушы кечкенә генә бер кошелек ди, ике зур күчкә әйләнде дип әйтә. Ике зур күчкә шушы садакалар белән әйләнде ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу хәлне күреп мондый сүзләрен әйтте. Кем ислам динендә яхшы эшне эшләүне башлап җибәрсә, аңа шул эшенә ияргән кешеләрнең дә әҗерләре язылыр ди. Һәм аларның да әҗерләре бу кеше сәбәпле һич тә кимемәс дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм бу хәл Пәйгамбәрбезне сөендерә әлбәттә. Һәм Пәйгамбәрбез сөенеп, әйме, безне дә нәрсәгә чакыра? Изгелектә үрнәк бул дип әйтә. Нинди дә булса изге эштә син беренче булып юл күрсәтсәң, ачып җибәрсәң, яки башка кешеләрне кайнатып җибәрсәң, ул вакытта син күрсәтеп эшләсәң дә синең әҗерләрең булыр. Һәм алай гына түгел, хәтта башка кешеләр дә синең үрнәгеңә ияреп, синең дә әҗерләреңне арттырырлар дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Бу кеше Аллаһ ризалыгын өмет иткән иде. Ихласлы рәвештә эшен башкарды, ләкин башкаларга күрсәтеп үрнәк булды, һәм аның эше саваплы һәм әҗерләре дә булды. Һәм нәтиҗәдә галимнәребез әйтәләр, нинди дә булса изгелек кылганда, садака биргәндә, яки нинди дә булса ярдәм күрсәткәндә, синең үрнәк булуың ул исключение ди, искәрмә ди, рөхсәт ителгән, ләкин синең яшерен рәвештә башкарган изгелекләрең күбрәк булырга тиеш. Аннан бермә-бер артыграк булырга тиеш. Капма каршы түгел. Әлхәмдүлиллә, бүгенге көндә кешеләр дә бәлки яшерен рәвештә дә изгелек кылалардыр. Ләкин аның кешеләргә күрсәтеп эшләгәннәре, ул аның 90% эшен күрсәтергә тиеш түгел бит инде, субханалла. Бүтән эшләреннән дә зур өлешен тәшкил итәргә тиеш түгел бит. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә галимнәр моны асылда яшерен кыла, ләкин үрнәк буларак исключение. Өлеше әйме, ул башкаларга да күрсәтә ала дип әйтәләр галимнәребез. Һәм соңгы сүзем, мөхтәрәм җәмәгать, ул да булса садака биргәндә, яки закат чыгарганда, яки нинди дә булса бер изгелек эшләгәндә, кеше әгәр дә бүтән шартларын үтәсә, ихласлы булса, бүтән эшләрен эшләргә тырышса, бүтән булган тырышлыгын куйса, ләкин ниндидер сәбәпле җил чыктымы, юкка чыктымы, берәр форс-мажормы мәсәлән, яки хадистә әйтелгәнчә, теге кеше ялгышып, каракның кулына садакасын тапшырсамы, мөхтәрәм җәмәгать, бу эш безне, күңелебезне төшерергә тиеш түгел. Без үзебез әгәр дә бүтән шартларын үтәп, изгелек кылдык икән, ихласлы булдык икән, ул эшне эшләүгә Аллаһ Тәгалә әҗр савабын насыйп итә. Аллаһ Тәгалә югалтмый. Икенче көнне шушы акча, шушы изгелек юкка чыкса да, бетсә дә, аның зыяны булмас, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә менә тормышта күрергә туры килә, кайсы бер вакытта кеше берәр проект башлый мәсәлән, берәр эш эшли мәсәлән, яки берәр йорт саламы, ни саламы, әйме? Һәм шул вакытта бүтән тырышлыгын куя, ләкин ул эше озак бармый, тиз бетә. Аннан тормаган сәбәпләр белән ватыламы, җимерләме, яки битерәләр, ябалармы мәсәлән, әйме? Ул җәмәгать эшләр һич тә бурчуга салырга тиеш түгелләр. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәндә безгә әйтә: "Инналлаһа ла юди'у аҗрал мухсинин." Дөрестлектә Аллаһ изгелек кылучыларның әҗерләрен югалтмый дип әйтә. Алар һәммәсе билгеле ди.
Һәм сахабалар вакытында, үзегез беләсез, ишеткәнегез бардыр, укыганыгыз бардыр, безнең беренче кыйблабыз Әл-Акса мәчетенә таба иде. Шулай бит? Кудыс, Иерусалим дип әйтелә ул бүгенге көндә. Кудыстагы Әл-Акса мәчетенә таба без кыйбла итеп, Пәйгамбәрбез һәм сахабалар беренче елларны шунда карап намаз укыдылар. Һәм аннан соң Пәйгамбәрбез Мәккәгә, Мәдинәгә күченгәч, Аллаһ Тәгалә кыйбланы үзгәртте. Һәм ул кыямәт көненә хәтлек бүген көннән алып, бүген көндә дә һәм кыямәт көненә хәтлек безнең кыйблабыз Кәгъбәтуллага, Мәккәгә таба карап без намаз укыйбыз. Һәм шунда кыйбла үзгәргәч, сахабалар сорый башладылар. Әди, безнең арабызда бар иде кешеләр ди. Бар иде сахабалар, алар бит Әл-Акса мәчетенә таба карап намаз укыдылар ди. Инде аларның хәзер әҗр саваплары юкмыни хәзер? Инде аларның намазлары юкка булдымыни, зрәгә булдымыни дигәч, Аллаһы Тәгалә Бакара сүрәсендәге аятны иңдерә һәм әйтә: "Ва ма кана Аллаһу лiyudi'a иманакум". Аллаһы Тәгалә ди, сезнең иманыгызны бетермәс дип әйтә. Югалтмый. Моның мәгънәсе тәфсир галимнәре әйтәләр, сезнең иманыгызны, ягъни сезнең башкарган намазларыгызны югалтмас, юкка чыгармас дип әйтә. Монда иман изге гамәл мәгънәсендә килә, намаз уку мәгънәсендә килә. Шуңа күрә кыйбла үзгәргәнчегә хәтлек башкарылган гамәлләр һәммәсе Аллаһы Тәгалә тарафында билгеле. Аллаһы Тәгалә аларга шушы кешеләргә әҗр савапларын насыйп итте. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, бу безне инде һич тә күңелебезне борчуга салырга тиеш түгел. Шушы сахабаларның намазлары югалмаган кебек, ихласлы кешенең дә садакасы булсынмы, яки башка төрле изгелеге булсынмы, әгәр дә ул аны бүтән шартларын туры китереп чыгарса, аның әҗре бер кайда китми. Аның әҗре кире үзенә кайта. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз һәммәбезгә дә ушбу изге айда изгелекләрне эшләргә тагын да һәммәбезгә дә насип итсә иде. Аллаһы Тәгалә бу изге айда безнең гөнаһларыбызны ярлыкаса иде, җәһәннәм утыннан азат итсә иде, һәм алдагы көннәребездә тагын да күбрәк изгелекләр эшләргә Аллаһы Тәгалә һәммәбезгә дә насип әйләсә иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين له الحمد الحسن والثناء الجميل وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Уважаемые братья, я хотел бы сделать несколько напоминаний и также объявлений. Во-первых, все мы понимаем, что сейчас у нас идет 18-й день месяца Рамазан. Это означает то, что осталось-то всего лишь у нас только уж 12 дней. Это вот предпоследняя джумга этого месяца Рамазан. Следующая джумга и все. Потом последующая джумга, она уже будет вне месяца Рамазан. И поэтому давайте каждый из нас будем стараться совершать больше поклонений, больше благих дел в этом месяце. Потому что глазом моргнуть не успеем, и как закончится этот священный месяц. И тем более, альхамдулилля, все вы слышали в новостях, глава государства объявил, то, что с 1 по 10 мая это выходные дни, и поэтому, если у кого-то нету каких-то других забот, приходите в мечеть, совершайте намазы таравих, совершайте различные благие дела, читайте Коран. И тем более эти выходные у нас как раз-таки совпадают с последними 10 ночами месяца Рамазан, среди которых может быть ночь предопределения, Лейлатуль Кадр. Поэтому соберем всю волю в кулак, все наши старания и достойно давайте проведем оставшиеся дни месяца Рамазан. Второй момент, уважаемые братья, вы все, наверное, заметили, что сейчас потихоньку и ночной намаз, и сухур тамам, наступление утреннего намаза, они стремительно сокращаются. И если там еще недавно было 1:30 у нас сухур тамам, да, уже сегодня 0:49, по-моему, было, или 0:46, уже я сейчас не помню, это время было, да. И вот в ближайшие несколько дней это время будет максимально сокращаться. Поэтому будьте внимательны, когда просыпаетесь на сухур, или же когда кушаете, когда завершаете вашу трапезу, смотрите на время, оставляйте запас,
3-5 минут этого достаточно будет, да, чтобы железно уже завершить сухур до наступления утреннего намаза. И поэтому обращайте внимание, то, что время сокращается. И 5 мая случится у нас переход. Почему случается такой переход? Потому что мы с вами живем в северных широтах. И особенность нашей местности такова, то, что в один из дней у нас перестает уходить с горизонта краснота и белота. То есть утренняя и вечерняя заря. А значит, время утреннего намаза и ночного намаза перестают заходить. И поэтому этот вопрос был изучен нашими квалифицированными хазратами, грамотными хазратами, во главе которых стоит Равиль Хазрат Бигбаев, имам мечети Аметьева, Рустам Хазрат Нургалеев. Да? И поэтому это не просто чьи-то капризы, чья-то прихоть. Это тщательно изученная система. Когда они делились опытом, долгие годы наблюдали в открытой местности, где кромешная темнота, советовались с различными астрономами, которые изучают положение Солнца, отношения Земли и так далее. И поэтому не думайте, что это все просто так, муфтий решил поставить такое время, взял и поставил. Да? Нет, это щепетильная, тщательно проделанная работа грамотными нашими хазратами. Поэтому будьте внимательны, когда вы совершаете ясту намаз, когда вы завершаете сухур тамам. И еще один момент, сухур тамам в графе наших времен намазов означает, до этого времени ты должен завершить трапезу. Все, у тебя во рту ничего не должно быть. Ты ничего не можешь глотать до этого времени. А после этого времени ты уже можешь совершить утренний намаз и лечь спать. И поэтому, уважаемые братья, я предлагаю 5 минут запаса до этого времени оставить на сухур, да, чтобы сухур завершить за 5 минут. И утренний намаз после 5 минут уже совершить там, в мечети, дома, с семьей, и так, с детьми, да, и потом уже можете ложиться спать. И, уважаемые братья, также еще один момент. Для того, чтобы создать максимально комфортные условия для молящихся, которые приходят в нашу мечеть, совершают таравих намаз. Со 2 мая мы, иншаллах, будем организовывать сухуры. Будем организовывать в мечети в сухуры. Это получается со 2 на 3. Да? И в этот день сухур, у нас намаз будет примерно в 10 вечера, а сухур уже 12:30. И поэтому, альхамдулилля, вот посовещались и приняли решение накрыть стол, сухур. Это не будет как ифтар, 1, 2, да, он будет полегче, да, на 300 человек, каша, творог, чай, там какие-нибудь сладости, да, организовать и накрыть этот самый стол. И поэтому все для вас, для того, чтобы вы пришли, совершили ибадат, да, и чтобы максимально комфортно провести это время, покушали сухур, опять вернулись в мечеть, прочитали намаз с джамагатом и уже потом уже домой дали спать. И поэтому, уважаемые братья, со 2 мая, иншаллах, и до конца месяца Рамазан планируем осуществлять ежедневные сухуры после таравих намаза. И если кто хочет принять участие в организации сухуров, в том числе и материально, можете в этом поучаствовать. Стоимость примерно одного сухура это 20 000 рублей, да, на 300 человек. И поэтому, если кто-то примет желание и руками помочь, да, или же материально помочь, иншаллах, это только лишь будет благом к благу. И поэтому, уважаемые братья, напоследок еще раз повторяю, да, наступают последние 10 ночей месяца Рамазан. Они начинаются со 2 на 3. С заходом солнца 2 мая начинаются последние 10 ночей месяца Рамазан, среди которых может быть ночь предопределения. И эта ночь даст нам возможность помножить наше поклонение в 1000 раз. И поэтому, уважаемые братья, давайте будем проявлять стойкость, будем проявлять старательность, осознанность, чтобы провести достойно этот месяц и чтобы наше поклонение совпало с этой благословенной ночью. Ведь посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, сказал, кто лишится блага этой ночи, он уже будет лишенным. Он уже будет лишенным.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقم الصلاة.